5-нче бүлек. Халык төркемнәрен күреп, Гайса тауга менде. Ул утыргач, аның янына шәкертләре килделәр. Гайса аларны өйрәтә башлады һәм әйтте: Рухи яктан фәкыйрьләр бәхетле, чөнки күкләр патшалыгы аларныкы. Хәсрәт кичерүчеләр бәхетле, чөнки Аллаһы аларны юатыр. Юашлар бәхетле, чөнки Аллаһы аларга җир өстеннән хакимлек итәргә бирер. Тәкъвалыкка ашыккан һәм сусаган кешеләр бәхетле, чөнки Аллаһы аларның ул теләген үтәр. Шәфкатьлеләр бәхетле, чөнки аларга шәфкать күрсәтелер. Саф күңеллеләр бәхетле, чөнки алар Аллаһыны күрерләр. Татулык урнаштыручылар бәхетле, чөнки Аллаһы аларны үзенең балалары дип атар. Тәкъва булганнары өчен эзәрлекләнгәннәр бәхетле, чөнки күкләр патшалыгы аларныкы. Кешеләр сезне минем аркада хурлаганда, эзәрлекләгәндә һәм сезгә каршы төрле явызлык эшләгәндә сез бәхетле. Шатланыгыз һәм куаныгыз. Күкләрдә сезнең әҗерегез зур булачак. Чөнки сезгә кадәр яшәгән пәйгамбәрләрне дә шулай эзәрлекләделәр. Сез җир тузы. Әгәр туз үз тәмен югалтса, аңа ничек тәм кертерсең? Ул чыгарып ташланып кешеләрнең таптауыннан башка һич нәрсәгә дә яраклы булмас. Сез дөнья өчен яктылык. Тау башындагы шәһәр күренми кала алмас. Шулай ук шәмне яндыргач, аны чүлмәк астына куймыйлар, бәлки шәмдәлгә утырталар. Һәм ул өйдәгеләрнең барысы өчен дә яктырта. Сезнең яхшы эшләрегезне күреп, күктәге атагызны данласыннар өчен, сезнең яктылыгыгызда кешеләр алдында шулай балкысын. Минем хакта Муса канунын яки пәйгамбәрләр язганнарны юкка чыгарырга килгән дип уйламагыз. Мин юкка чыгарырга дип түгел, бәлки башкарырга дип килдем. Сезгә хак сүз әйтәм. Җир һәм күк юкка чыкканчы, канунның бер генә сызыгы да юкка чыкмаячак. Барысы да тормышка ашырылачак. Шулай итеп, кемдә кем бу иң кичкенә әмерләрнең берәрсен генә булса да бузып, кешеләрне шуңа өйрәтсә, ул кеше күкләр патшалыгында иң түбән кеше дип аталыр. Ә кем аларны үтәп, башкаларны да үтәргә өйрәтсә, ул кеше күкләр патшалыгында бөек булыр. Чөнки сезгә әйтәм, тәкъвалыгыгыз фарисейләрнекеннән һәм канунчыларныкыннан өстен булмаса, күкләр патшалыгына кермәячәксез. Сезнең ата-бабаларыгызга үтермә, кеше үтерүче Аллаһы тарафыннан хөкем ителәчәк диелгәнне сез ишеттегез. Ә мин сезгә әйтәм, туганына ачу тотучы хөкем ителүгә лаек. Туганына яраксыз дип әйтүче исә югары киңәшмә алдында җавапка тартылуга, ә инде ахмак дип әйтүче җәһәннәм утына лаек. Шуңа күрә, әгәр Аллаһыга бүләк алып барганда, корбан китерү урынында туганыңның сиңа каршы берәр нәрсәсе булуы исеңә төшсә, бүләгеңне корбан китерү урыны алдында калдырып торып, башта туганың белән татулаш, аннан соң гына кире килеп бүләгеңне бир. Берәү синең белән дәгъвалашып, сине хакимгә алып барса, юлда барганда әле вакыт бар чакта дәгъвалы эшне җайга сал. Югыйсә гаепләүчең сине хакимгә китерер, хаким зиндан хезмәтчесенә тапшырыр, һәм сине зинданга ябарлар. Сиңа хак сүз әйтәм. Бурычыңның актык тиененә кадәр биреп бетермичә, аннан чыкмассың. Зина кылма дип ата-бабаларга әйтелгәнне сез ишеттегез. Ә мин сезгә әйтәм, хатын кызга җинси теләк белән караучы күңеленнән инде зина кылган була. Әгәр сине уң күзең гөнаһка төшерсә, аны умырып алып читкә ташла. Бөтен тәнең җәһәннәмгә ташлануга караганда, бер әгъзаңны югалтуың синең өчен яхшырак булыр. Әгәр сине уң кулың гөнаһка төшерсә, аны чабып читкә ташла. Синең бөтен тәнең җәһәннәмгә ташлануга караганда, бер әгъзаңны югалтуың синең өчен яхшырак булыр. Ата-бабаларыгызга берәрсе хатынын айырып җибәрә икән, аңа аерылышу кәгазе бирсен дип әйтелгән иде. Ә мин сезгә әйтәм, әгәр ир кеше хатынының зина кылу сәбәбе булмый торып, аның белән аерылышса, ул хатынын зина кылуга этәрә. Һәм аерылган хатынга өйләнгән кеше дә зина кыла. Ата-бабаларга ялган ант итмә, Раббы каршында биргән антыңны үтә дип әйтелгәнне дә сез ишеттегез. Ә мин сезгә әйтәм, бөтенләй дә ант итмә. Күк белән дә ант итмә, чөнки ул Аллаһының тәхете. Җир белән дә ант итмә, чөнки ул Аллаһының аяк басу урыны. Иерусалим белән дә ант итмә, чөнки ул бөек патшаның шәһәре. Башың белән дә ант итмә, чөнки чәчеңнең бер бөртеген генә дә ак яки кара итә алмыйсың.
Сезнең әйе дигән сүзегез әйе булсын, юк, юк булсын. Шуннан артык һәммәсе шайтаннан була. Ата-бабаларга күз өчен күз һәм теш өчен теш диелгәнне сез ишеттегез. Ә мин сезгә әйтәм, үзеңә явызлык кылучыга каршы килмә. Уң яңагыңа суккан кешегә сул яңагыңны да куй. Берәрсе сине хөкемгә тартып күлмәгеңне алырга теләсә, аңа өст киемеңне дә бир. Берәрсе сине бер ара җир үтәргә мәҗбүр итсә, аның белән 2 ара үт. Синнән сораучыга бир һәм бурычка алырга теләүчене буш итмә. Ата-бабаларга якыныңны ярат, дошманыңны нәфрәт ит дип әйтелгәнне сез ишеттегез. Ә мин сезгә әйтәм, дошманнарыгызны яратыгыз һәм сезне эзәрлекләүчеләр өчен дуга кылыгыз. Шулай эшләп сез күктәге атагызның балалары булуыгызны күрсәтерсез. Чөнки Аллаһы кояшын рәхимлеләр өчен дә, явызлар өчен дә чыгара, һәм яңгырын гаделләргә дә, гаделсезләргә дә яудыра. Әгәр сез үзегезне яратучыларны гына яратсагыз, ул чакта Аллаһы сезгә ни өчен әҗер бирер? Салым җыючылар да шулай итәләр түгелме соң? Һәм сез дусларыгыз белән генә сәламләшсәгез, искитәрлек ни эшләгән буласыз? Мәҗүсиләр дә шулай эшләмиме соң? Шулай булгач, күктәге атагыз камил булган кебек, сез дә шулай камил булыгыз.